Ул инде тагын теге, ну, мәзәк-мәзәк инде, ул башка килгәч сөйләмичә булмый бит инде. Бер хатын 50 яшьлеген үткәреп ята икән. Ире инде нәрсәгәдер ачуы килеп, монарга үч алырга булган, шундый тост әйтә ди. Мин синең 20 яшеңне эчәсем, эчеп эчәсем килми, син анда персик сыман эрелеп тулган идең. Мин синең 30 яшең эчендә эчәсем килми. Син анда шампанский кебек чыжлап тора ди. 40 яшең эчендә эчәсем килми, син анда коньяк кебек атыйм. Ә инде 50 яшең өчен эчәсем килә, син кәбестә таш шикелле әче дип әйтте ди. Хатын әйтә икән иренә, хәзер мине тыңла, җаным. Мин 20 яшем өчен эчәсем килә. Мин анда персик кебек эрелеп тулган идем, ну сиңа тешләнгән килеш эләктем. 30 яшем өчен дә эчәсем килә. Мин анда шампанский кебек чыжлап тора дим, но сиңа күге генә эләгәдер икән. 40 яшем өчен дә эчәсем килә. Мин анда коньяк кебек катыйм, ну син аны ике кешегә бүләдер идең. Кешегә. Ну, инде 50 яшем өчен дә эчәсем килә. Мин хәзер кәбестә таш шикелле әче, но син аны рәхәтләнеп ашар идең дә кашыгың эшләми дип әйтте. Алла сакласын.